Tatar tili kalamam meslekler. Alaşağın işin içinde. Bu bizim doğan tili, devlet tili, devlet tilisi de Respublika var. Saatleri kimisi kapıydı, saatleri kimisi okutuşlar koya barışardı. Bir qayda barmayacaklar. Bir kutunuşunu biz Kur'an'da kaldırığa jeymeyiz. Bizning burish narsa, bizning burish Respublikada tinchlikni saqlab qolib, ketdi bitindik, yaqqada, bu yoqda, shu an ko'ra tatar tili bo'yicha, rus tili bilan ota-onalar bilan uchrashib, aqlli fikrlarimizni mana shu bizning Rossiya Maarif ministri Ольга Юрьевна жеткиру. В настоящее время нашей основной задачей является недопущение сокращения учителей татарского языка и литературы с середины учебного года. В то же время будет изучаться государственный татарский язык в объеме 2 часов с всеми обучающимися. Тикшерүчеләрне дә сүгә торган түгел, аларның эше шул. Алар 2 тәүлеккә кадәр бернинди гаеп тә әйтмичә, тоткарланган кешегә, кулга алынган кешегә аннан сорау алып, менә шул процедураларны эшләргә аларның хаклары бар. Чыннан да бу эпизодлар булып, чыннан да шапырт кына миңа да ярыйдыр дип кесәгә кергән икән. Анда инде канун есть канун. Берничә тә булмый җәмәгать. Берәү дә хатадан хали түгел.